Җомга көн чыгарылышыбызны җырлы бүләк тапшыруы белән алга таба дәвам итәбез. Бу көннәрдә гомер бәйрәмнәрен, истәлекле көннәрен билгеләп үтүчеләрнең һәммәсендә ихлас күңелдән котлыйбыз. Саулык, сәламәтлек белән һәр көнгә сөенеп, имин тормышларда яшәргә насыйп булсын сезгә. Ә хәзер әйдәгез безгә килгән хатлар белән танышабыз. Саба районы Шулпыш авылында гомер кичерүче кадерле әтиебез Шәйхелисламов Нәҗип Шәйхелислам улының 15 февраль көнне 73 яшьлек туган көнен бәйрәм иттек. Кадерлебез, сине чын күңелдән гомер бәйрәмең белән котлыйбыз. Син безнең йортыбызның яме, күңелебезнең җылысы. Җан җылың белән йөрәгебезне җылытып, безнең өчен ут йотып яшисең. Әни белән 43 ел матур үрнәк гаилә булып гомер итәсез. Безне үстердегез, кеше иттегез, олы тормыш юлына аяк бастырдыгыз. Син безнең бүген дә таянычыбыз, яшәү көчебез. Без балаларыңны һәм оныкларыңны бер учка җыеп тотасың, яшәү көче бирәсең. Гомерең буе тырыш хезмәттә булып, хезмәттәшләрең алдында да, туганнарыбыз арасында да олы абруй казандың. Киләчәктә дә безне сөендереп, сәламәт булып, тигезлектә, иминлектә, җан тынычлыгы белән гомер кичерсәң идем. Изгелекнең саф өлгесе булып, син торасың әти тормышта. Әти диеп дәшәр кеше булгач, рәхмәтле без шушы язмышка. Нинди генә эштә эшләсәң дә, намуслы узды хезмәт юлларың. Безнең өчен якты маяк синең тормышыңда узган елларың. Син булганга әтей, без бәхетле. Син булганга якты көнебез, безнең белән син дә бәхетле бул. Иң кадерле якын кешебез. Безнең өчен иң кадерле, газиз әтиебез. Ходай сине сәламәтлектән аермасын. Мул имин тормышта әниебез белән пар канатлар булып, озын гомер итәргә язсын. Иң изге теләкләр белән тормыш иптәшең Рәмзия, 4 улың, кызың, киявең, киленнәрең, 10 анагың. Шулпыш авылында яшәүче, үзенең туган көнен бәйрәм итүче Нәҗип Шәйхелисламовка бездән дә котлаулар барып ирешсен. Хаттагы ихлас матур теләкләр тормышка ашсын. Рәмзия апа белән тигезлектә балалар, оныклар бәхетенә куанып, төп йортта пар канатлар булып, озын-озак гомер итәргә язсын сезгә. Якларга кайттым мин әтиемнең өенә. Әтиемнең капкалары гел шулай ачык торсын. Әле тагын озак еллар күршергә насыйп булсын. Әтиемнең капкалары гел шулай ачык торсын. Күршергә насыйп булсын. Сары бик матур төсләре, әтиәне хисләре, яшел төсле бизәкләре, тынычлык теләүләре. Әтиемнең капкалары шулай ачык торсын. Әле тагын озак еллар күршергә насыйп булсын. Әтиемнең капкалары гел шулай ачык торсын. Әле тагын
каршы ала матур капка төбүндө көңүллөр без сүйөнө алар исәнлигине этегимдин капкалары гүл шулай ашыктырсын әле тагы узак еллар күршергән насыйп булсын этегимдин капкалары гүл шулай ашыктырсын әле тагы узак еллар күршергән насыйп булсын әле тагы узак еллар күршергән насыйп булсын күршергән насыйп булсын. Җырлы бүләк тапшыруын алга таба дәвам итәбез. Безнең киләсе котлау хаты Теләче якларына адреслана. Безгә бу хатны Югары Симет авылыннан язалар. Теләче районы Теләче авылында яшәүче, безнең өчен хөрмәтле һәм бик кадерле булган туганыбыз Хадиев Тимершаих Кыяметтин улына 18 февраль көнне 70 яшь тула. Кадерле абыебыз, син өчен күңелебездән күркәм юбилеең белән котлыйбыз. Сиңа нык сәламәтлек, җан тынычлыгы, гаилә шатлыгы, кайгы-хәсрәтсез көннәр, ак бәхетләр, балаларың һәм оныкларыңның күңел җылысын тоеп, игелекләрен күреп, озын гомер кичерүеңне телибез. Киләчәгең җыр кебек матур, кояш кебек якты булсын. Туачак таңнарың һәр вакыт нурлы, күк йөзең аяз булсын. Гел шулай безне, туганнарыңны, якыннарыңны сөендереп яшә. Абыебыз гомере буе җитәкче урыннарда эшләде, ә бүген лаеклы ялда. Туган һәр көнгә шөкер итеп яши, 5 вакыт намазын укый, мәчеткә, җомгага йөри, тормыш иптәше белән хаҗ сәфәрендә дә булып кайттылар. Абыебыз шушы яшькә җитсә дә картлыкка бирешергә уйламый. Сәламәт яшәү рәвеше алып бара. Кыш җитте исә чаңгыда йөри, әҗәй көнендә велосипедта җилдерә. Шуңа күрә аның күңеле һәр чак көр, хәрәкәтләре яшь егетләргә биргесез. Безнең гаиләдә абыебыз икенче бала. Бүгенге көндә иң өлкән абыебыз булып, син безнең өчен әтиебез урынына калган кешедә. Шуңа күрә абыебыз безнең өчен терәк тә, киңәшче дә. Безгә авыр булган вакытларда ярдәм сорап синең яныңа киләбез. Гаиләдә дә абыебыз урыны түрдә. Киленебез Нурзия апай белән тигезлектә пар канатлы булып, улларыңа, киленнәреңә, әти, оныкларыңа дәү әти булып, бәхетле һәм бәрәкәтле гомер кичерүеңне телибез. Яшәү шатлыгы син безнең өчен, яхшылыгың белән үрнәк син. Авыр чакта сиңа таянабыз, безнең өчен һәр чак кирәк син. Төпле синең биргән киңәшең, туры синең әйткән сүзләрең, шатлык, сөенечтән генә торсын, син үтәсе гомер юлларың. Иң изге теләкләр белән туганнарың, энең Мөдәрис, сеңелләрең Нәзирә һәм Рәзифә гаиләләре диеп тәмамланды котлау хатыбыз. Теләче районы Теләче авылында гомер итүче, бу көннәрдә 70 яшьлек бәйрәмен каршылаучы Хадиев Тимершаих Кыяметтин улы, туган көнегез, гомер бәйрәмегез котлы мөбарәк булсын. Туганнар һәр вакыт бер-берегезне шулай зурлап, туганлык хакларын хаклап, бик бәхетле булып яшәсәгез иде. Без сезгә озын гомер һәм тигезлек теләп калабыз. Bulutlarga tasma uris serili yaşın, bulutlar üksep tüge aşı yaşın. Tuğanlıkның bir üzülse oraları, siz
Түзел алмас, әрнеп сықырар яралары. Туған білән туған болып яшәуі керек. Шатлық келсе қайғы тисе туған тірек. Туған білән тұрмыш үзігірләп бара. Сабырлық һәм туғры йөрәк туганнарға. Туған білән туған болып яшәуі керек. Шатлық келсе қайғы тисе туған тірек. Туған білән тұрмыш үзігірләп бара. Сабырлық һәм туғры йөрәк туганнарға. Яшын сыйпап юатса да болытларыны, булмас инде элеккедәй жылытқаны. Туған жаннар туғанлықны юғалтымасын, туған барда ятлар килеп юатымасын. Туған білән туған болып яшәуі керек. Шатлық келсе қайғы тисе туған тірек. Туған білән тұрмыш үзігірләп бара. Сабырлық һәм туғры йөрәк туганнарға. Туған білән туған болып яшәуі керек. Шатлық келсе қайғы тисе туған тірек. Туған білән тұрмыш үзігірләп бара. Сабырлық һәм туғры йөрәк туганнарға. Яшын һаман болытларны күзләп йөри. Болытларны рәнҗеткәнен әллә белми. Туган белән туганлашу күркәм гадәт. Туган җебен эзмәгәнне көтә җәннәт. Туган белән туган булып яшәү кирәк. Шатлык килсә кайгы тисә туган тирәк. Туган белән тормыш үзегерләп бара. Сабырлык һәм тугры йөрәк туганнарга. Бу биксирәк кан группасы. Бүгенгә бездә ул юк. Миндә бар. Без туганнар. Туган белән туган булып яшәү кирәк. Шатлык килсә кайгы тисә туган тирәк. Туган белән тормыш үзегерләп бара. Сабырлык һәм тугры йөрәк туганнарга. Туган белән тормыш үзегерләп бара. Сабырлык һәм тугры йөрәк туганнарга. Сабырлык һәм тугры йөрәк туганнарга. Җырлы бүләк тапшыруының бүгенге чыгарылышы ахырына якынлашты. Без сездән дә якыннарыгыз исеменә ак теләкле, матур җырларга төрелгән котлау хатларын көтеп калабыз. Языгыз безгә, бәйрәмнәрне бергә каршылыйк. Ә бүгенгә сау булыгыз.